Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Татарстанда такси йөртүчеләрне масса күләм тикшерү башланды. Юл-патруль хезмәте экипажлары нәрсәгә игътибар итә һәм таксистлар арасында нинди хокук бузулар очрый? Стеналардан буяулар куба һәм көннән-көн салкыная гына бара. Ни өчен 50-13 йортында яшәүчеләр туңарга мәҗбүр? 18-нән 19 гыйнвар төненә православие динен тотучыларның кошману бәйрәмен билгеләп үтелә. Чаллыда, Бәкедә коену урыннары кайда урнашачак? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 96 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 15 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 14637 очрагы теркәлде. Аларның 11151 терелгән, 37се узган тәүлектә. Пандемия вакытында табиблар белән бер рәттән социаль хезмәт күрсәтү вәкилләре дә үз эш урыннарында яшәде. Алар да кич белән өйләренә кайтмады. Шулай итеп, 4 ай дәвамында картлар һәм инвалидлар өчен интернат йорт хезмәткәрләре чиратлашып учреждениедә эшләде һәм яшәде. Коллективу дома-интерната для престарелых и инвалидов было вручено благодарственное письмо от мэра города Наиля Камбарыча Магдеева за плодотворную работу в период пандемии. Шуннан да аларның хезмәте зур рәхмәткә лаек. Интернат йорт персоналы биләгән вазифасына карамастан төрле бурычларны үтәргә туры килде. Светлана Сафина социаль эш буенча белгеч, үз изоляция вакытында шәһәрдәшебез 8 смена эшләгән. Бердә яшәүчеләргә ул психологик ярдәм күрсәткән һәм төрле ял итү чаралары оештырган. Мы не только как специалистами я работала, то есть и если приходилось выполнять работу няни, мы выполняли работу няни. Ну, естественно, сложности бывали, но ничего, мы справились со всеми. Үз изоляция вакытында картлар йорты тулысынча ябылды. Территориядә санитар таләпләр катгый үтәлгән. Хезмәткәрләргә һәм бирдә яшәүчеләргә кирәкле әйберләрне волонтерлар китергән. Мы были законсервированы 11 смен. Одна смена – это 2 недели. То есть 11 смен мои сотрудники мы прожили вместе с проживающими, включая новогодние праздники. Мы должны были каждые 4 часа у сотрудников мерить температуру. Это было даже ночью. Медицинские работники не спали, они также мерили температуру. У проживающих 2 раза. Также обработка полностью всех поверхностей дезраствором. Это каждые 2 часа осуществлялось у нас. Бирдә торучылар әлеге территориядан китә алмый, моннан тыш туганнарны һәм якыннарына да бирегә килү тыела. Мондый катгый кагыйдәләр ярдәмендә пандемия башланганнан бирле учреждениедә коронавирус белән авыруның бер генә очрагы да теркәлмәгән. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Татарстанда такси йөртүчеләрне масса күләм тикшерү башланды. Шул исәптән такси операциясе Чаллыда да узды. Рейтовты завод кичүеннән ерак түгел Тынычлык проспектында үткәрелде. Юл-патруль хезмәте экипажлары нәрсәгә игътибар итә һәм таксистлар арасында нинди хокук бузулар очрый? Толырак алдагы материалда. Беренче кагыйдә бузучыны озак көтәргә туры килмәде. Әлеге машина йөртүченең документларын тикшерү нәтиҗәсендә юл-патруль хезмәте экипажы Иратның ОСАГО полисында транспорт чарасының шәхси ихтыяҗлар өчен куллануы ачыкланды. Чаллылы үзе дә таксист булуы эшләмәвен белдерде. Я не таксую. А что делать? Я знакомую отвожу завод. Попросила меня позвонить. А машину открыл для того, чтобы получить лицензию. Пока документы рассматриваются. Юхиди хезмәткәрләре сүзләренә караганда, бу таксистлар арасында иң киң таралган хокук бузуларның берсе. Мондый хокук бузу өчен аларга 500 сум күләмендә административ штраф яный. Тәртип сакчылары, шулай ук машина йөртү таныклыгы, автомобильне теркәү документлары, лицензия картасы яки такси хезмәтендә теркәү таныклыгы, пассажирлар һәм багаж ташу буенча эшчәнлеккә тормышка ашыруга рөхсәт, юл кәгазе кебек документларга аерым игътибар бирә. Шулай ук таксист медицина тикшерү узарга тиеш. Әмма рейд вакытында таксига бернинди катнашы булмаган автомобильче да туктатылган, аның машинасы бар яктан да караңгыланган була. Өстәвенә шоферның 13 000 сум күләмендә түләнмәгән штрафлары да бар. Яшь шофер штраф буенча бурычлары булуын финанс проблемалары аркасында дип аңлата. Ну, финансовые сложности. Вот. Остальное, да. Остальное при себе, как говорится. Такси профилактик операциясе 20 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Шолытывының қойнар илімтесіне 50-13 йұртында яшаушылар мөрәжағат етті. Шағардашларының сүзлеріне қорағанда оларның подъезді бұз білен қоплана. Стеналардан буяулар құба һәм күннен күн солқына яғына бара. Қойшағында ишікке туңған бұз орқасында шолылар урамға шығып кете алмай. Не үшін 50-13 йұртында яшаушылар туңарға мәжбүр урынға хабаршыбыз шықты. Подъездға кіру ишігі шитсотлардан ғына түгіл, суықтан һәм үтелі жилден дымнан да соқларға тиеш. Әмі 50-13 йұртында подъездға кіру урыны табиғат көрініштерінен соқланмаған. Шуның орқасында иші һәм стеналарға бұз туңа. Стеналар қобып тіші дымафон түймесі солқынларда тулысынша бұз білен қоплану себеплі вақыт-вақыт ішлемей. Квартплату очень много платим, двери все плохие, продувает, холодно. Лед везде. И домофон не работал сколько недели. Недели, наверное, дверь не закрывается. Потом сделали, домофон-то сделали, а толку-то нету. Опять вот лед и домофон не работает. Дверь обледенела в связи с тем, что вчера был очень сильный мороз, 38 градусов. И так как снаружи было очень холодно, а изнутри, соответственно, тепло, поэтому вот дверь обледенела. А так вообще состояние подъезда удовлетворительное. Ишікні солқын хава өте тұрған етіп, сыйфатсыз урнаштыру нәтижесінде бұзлану барлыққа келерге мүмкін. Шылайық бина ішінде температураның шақты түбәнәйі себеплі кішілер туңа һәм ауырырға да мүмкін. Біз проблеманы хал ету юлларын табу үшін идрәші компанияға мөрәжәғат еттік. Оларның сөзлеріне қорағанда әлігі йұрттан қанағатсызлық білдіріп, коммуналь хезмәтләргә мөрәжәғатлар килмәгән. Сходим, посмотрим. Значит, там она неплотно прикрывалась. Кто-то открыл во время праздников. Выходные же были. Сходим, посмотрим, сделаем. Двери установлены согласно проекта. Вот какие по проекту были заложены, такие двери установили в подъезд. Ишік туңу аның тышқа қияфетін бұза, ішкі конструкцияға, юзақларға зыян сала. Мұңа юл қоймас үшін орны урнаштыру вақытында оқ профилактик шоралар көрірге керек. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Ойдар Мусин, Яңалықлар. Әгәр сезне бірәр проблема бұршыса, еке шатлықлы хабар жеткірәсігіз келсе, біздің редакцияның қойнар ілімті телефонына шолтыратығыз. 51-31-31 номері тәулік бұйына үшлей. Қызықсынған еке бұршыған сұрауларыңызны WhatsApp қызметіне де юлай аласыз. Фотосуретлеріңізні һәм видеоларыңызны 8-939-311-31-31 телефоны бойынша күтіп қалабыз. Біздің хабаршыларыбыз сіздің білен ілімтәге кіріп проблемағызны хал етірге болышыр. Керекли жетекшілер білен күзге-күз ұшырашырға ярдәм итәр. Бәлки нәқ-нә келесі шығарылышта сіздің мәселе хал етілер. Православие динин тутушыларынан Қошману бейрәме быйыл 18 гыйнвардан 19-на қаршы түнде билгеләп үтелә. Бу көнне бәкедә кыйынсаң гынахларың юына деген ышану бар. Шулык вакытта изгеләндерелгән бозлы суга шуму шынығының яхшы алымы булып тора. Шолда дини бәйрәмгә әзерлек инде башланды. Быйыл бәкедә кыйыну бер урында гына мөмкин булачак. Аның тирәсендә Анхаргелнең кар сыннары ясалачак. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Скульптура – это самое главное – отсечь лишнее. Вот я отсекаю лишнее. Рәссам скульптор Анатолий Пашинның девизі комилікке ерішу 4 ел рәттен инде ул Мәләкәс елгасында қорлы матурлык тудыра. Кыска вакыт эчендә рәссам кара көчләрдән саклаучы сәламәтлек, ышаныч һәм мәхәббәт сакчысы булган 2 архангел ясаячак. Һәр фигураның авырлыгы 2,5 тоннаны тәшкил итә. 2-3 дня, 4 дня я управлюсь. Если буду работать по 12 часов, потому что сейчас темнеет рано. Вот если будет свет, то за это время управлюсь. Если нет, значит умножайте там на 2. Ну, за неделю я сделаю. То есть до крещения осталось сколько, 5 дней. Вот, я думаю, до 18-го сделаю. Изгеләндерелгән суга шуму Мәләкәс елгасында гына мөмкин булачак. Бравецкий чиркәве һәм Табиев яр буендагы суда изгеләндереләчәк. Ләкин анда кыюну рөхсәт ителми. Гадәтән Тышкаллар министрлыгы таләпләренең үтәлешен тикшерү буенча рейдларга чыгачак. Хәзер актив әзерлек эшләре бара. Көн сайын безнең калынлыгы үлчәнә. Бүген ул 48-50 сантиметрны тәшкил итә. Гадәтән Тышкаллар булган очракта коткару жилетлары, түгәрәкләр, баскычлар кебек коткару чаралары әзерләнәчәк. Бәйрәм якынлашканда территорияның кардан чистартылуы, җылыну пунктлары һәм кыюну урыннарында коткару чаралары булуы тикшереләчәк. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06.